Россия премьер-министрі Михаил Мишустин Тажикстандағы қызметтеші Кохир Расулзада білен пандемия мәселелері турында фикр алыша. Ике арадағы қызметтешілікке вирус нашар тәсир ясаган. Узган ел товар әйләнеше 15%-ка кимеген. Республика Таджикистан традиционно является нашим партнером. Таджикистан біздің үшін стратегик партнер. Үзәк Азиядагы дустыбыз. Мөнәсәбәтләребез һәр вакыт дуслык, үзара хөрмәт һәм кардәшлеккә нигезләнгән. Уртак тырышлык белән хезмәттәшлекне тагында ныгытып, күрсәткечләрне арттырырбыз дип өметләнәм. Тагын бер тема пандемия. Былтыр безнең ил Таджикстанга коронавирус нашыкларга мөмкинлек бирә торган тестлар җибәргән булган. Хәзер Таджикстан Россиядән ковидка каршы вакцина белән тәэмин итүдә ярдәм сорый. Әлегә анда Британия вакцинасын кулланалар. Население Таджикистана больше доверяет именно российским вакцинам. Таджикстан халкы Россия вакциналарына күбрәк ышана. Быелның февраль аенда мин сезгә рәсми мөрәҗәгать җибәрдем. Анда Таджикстанга бер партия Россия вакцинасын бирү мөмкинлеген карауны сорадым. Шуннан соң Россия хөкүмәте рәисе Үзбәкстандагы хезмәттәшен кабул итте. Абдулла Арипов белән очрашуда сүз ике ил арасындагы хезмәттәшлекне ныгыту турында барды. Шулай ук вакцина хакында да сөйләштеләр. Мы приветствуем начало поставок вакцин Спутник Ви в Узбекистан. Үзбәкстанда Спутник Ви вакцинасын уңышлы гына ясата башладылар. Сездән аның күләмен арттыруны сорыйсы килә. Без килешүне узайтырга әзер. Үзбәкстанда да вакцина җитештерә башлыйсыбыз килә. Мы занимаемся также подготовкой запуска производства вакцины «Спутник» на территории Узбекистана. Без хәзер Спутникны Үзбәкстанда җитештерә башларга әзерләнәбез. Россия Үзбәкстанның иң алдынгы сәүдә партнерларының берсе. Ике арада товар әйләнеше 16%-ка арткан. 2019 ел белән чагыштырганда 6 миллиард доллар. Бигрәк тә авыл хуҗалыгы тармагында уңышлар зур. Чираттагы очрашу Кыргызстан премьер-министры Улугбек Марипов белән хөкүмәт рәисләре илләр арасындагы хезмәттәшлек турында әңгәмә кыра. Быел Россиядә Кыргызстан, Кыргызстанда Россия елы. Россия и Киргизия стратегические партнеры. Россия белән Кыргызстан хезмәттәшләр. Мөнәсәбәтләребез күптәнге. Товар әйләнеше кимесә дә, авыл хуҗалыгы товарлары алмашы арткан. Кыргызстанда безнең инвесторлар күп. Авыл хуҗалыгы, машина төзелеше, сәнәгать тармакларында күбрәк эшли алабыз. Ике ил арасындагы хезмәттәшлек тагында ныгыр дигән өметтә кала кыргызлар. В Кыргызстане успешно состоялся референдум по принятию новой редакции Конституции. Кыргызстанда яңа конституция буенча референдум узды. Хакимият формасы итеп президент формасы сайланды. Яңа министрлар кабинеты форматында эшли башларга җыенабыз. Россиядән алган вакцина өчен рәхмәтлебез. Халык аны көтте. Шуннан соң Михаил Мишустин Әрменстан премьер-министры вазифаларын башкаручы Никол Пашинян белән очрашты. Хөкүмәт рәисләре илләр арасындагы товар әйләнеше турында сөйләште. Ул 10%-ка кимегән. Михаил Мишустин хәлне үзгәртү өчен яңа тәкъдимнәр кирәклеген искәртте. Это в первую очередь разблокирование всех экономических и транспортных связей. Хәзер уртак хезмәттәшлек өчен мөмкинлекләр бик күп. Икътисади һәм транспорт элемтәләрен яңадан торгызу яңа мөмкинлекләр ача. Россия сезгә ярдәм итәргә тырыша. Товар әйләнешен арттыру өчен ике илгә дә бер-берсенә инвестицияләр кертергә тәкъдим итә. И все мы знаем, что это один из значимых и развитых регионов России. Бүгенге очрашуга бик шатмын. Дөресен генә әйткәндә, Татарстанга беренче килүем әлеге республиканың Россиянең иң әһәмиятле төбәкләренең берсе икәнен барыбыз да белә. Ике ил арасында бүген хезмәттәшлек үз агымы белән дәвам итә. Моны әйбәт фактор дип саныйм. Рания Абдрахманова, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.